Хәерле иртә Рәсәй Башкортстан һәм Башкортстан 24 каналдарында иртәнге хәбәрдар, студияла Ләйсән Тимербулатова. Башкортстан спортчыларын яңа кимәлгә сыгару. Өфөлә республиканың ММА федерацияһының киңәйтелгән ултырышы үтте. Федерация райондарда үз бүлексәләрен асауды дәвам итүде лә максат итә. Ултырышта киләһе елга катнаш алыш спорты федерацияһы үткәрәсәк спорт саралары планы ратланды. Федерация президенты Руслан Зарипов әйтеүенсә, төбәктәрдә катнаш алыш спортын дөрес үстерү, уларга квалификациялы тренердар кую мөһим мәсьәләләрдән бере булып кала. 21 елга максаттар икеләтә арта бит инде. Чөнки 20 елда безнең күп эшләмәгән эшләр калды. 21 елда календарный план уга тагы 20 елда кушыла. Шуңа эшләргә инде безгә. Республика райондарында филиалдар асуды дәвам итү һәм был спорт түрен үстерү төп бурыстар исемлегендә. Замансыз залдар, осталык дәресләре, семинардар үткәрү. Ошо яһәттән хәзер министрлык ведомстволар менән хезмәттәшлек югары кимәлдә корыла. Гомумән алганда төп сәяси һәм идеологик караулар буенча был спорт түрен стратегик яктан республикабызда үстерү һәм Рәсәй Федерациясында безнең егетләребезне, яшьләребезне күрсәтү өчен көч саласакбыз. Һәм бүген без был юнәлештә планнарны ла күз аллап куйдык. Был планнар буенча эште башлайбыз. Республикабызны 7 зонага бүлеп, һәр зонала үзенең координаторын булдырып, һәр район һәм калаһында безнең федерацияның үзенең вәкилен булдырасакбыз.